Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Көн сайын диярлек без сезгә милләт тормышында булган мөһим һәм кызыклы вакыйгаларны җиткерәбез. Бүген безнең программада татарлар тапшыруы Берләшкән Гарәп Әмирлекләрендә. Безнең мондагы сәяхәтебезнең сәбәбе нәкъ менә шушында яшәүче милләттәшләребезнең кылган гамәлләре. Шәхесләр сәхифәсендә Гомәр Сабирҗанов. Bu bizim ensiklopediyadaki ahtırış kıyışkına tügül. Bütün halk işleri. İnsanın ultuga bizim subodnika küterilgen gibi. Bütün galimleri arkada küterilmişler. Әгерҗе районы Тирсе авылы мәктәбендә Көмеш каләм район фестивале узды. Bütün Көмеш каләмдә чыккан кешеләр, язучылар, шагыйрьләр булмый. Ләкин аларның күңелендә иң беренче үзләренең туган телләренә булган хис саклана. Бер генә милли чарадан да читтә калмыйлар. Пенза Аккалфак оешмасы тарихы турында Рамис Сафин. Безнең кызлар бөтен Пенза өлкәсенең районнарында, мәктәпләрендә шул кисәкләрне тегәләр. Без аннан бергә аны май айында бергә кушып единый общий одеяло ясыйбыз, Алла бирсә. Бөтен дөнья татар конгрессы Гарәп илләре альянсын булдыруны күздә тотып, Дубайга юл алды. Бу милләттәшләребезнең мәдәниятебезгә игътибарын арттыру, берләштерү максатыннан башкарыла. Әлеге мөһим вакыйганы яктырту өчен безнең төшерү төркемедә юлга чыкты. Сүз Ләйсәнә Садретдиновага. Да, городу по большому счету 70-80 лет. До этого рыбацкая деревня была, ловили жемчуг, добывали. А потом, все путают то, что все это выросло из-за нефти. То есть нефть была найдена после того, как город уже начал разрастаться. Все началось с того, что здесь решили сделали порт хороший и сделали все условия создали для беспошлинной торговли, без налогов. То есть, а потом уже нашли нефть, это дало очень сильный толчок. После этого сразу семимильными шагами Дубай начали разрастаться. Менә шулай Дубайга килеп төшүгә безне каршы алучыбыз тиз арада бу җирлекнең тарихы белән таныштыра да башлады. Рәхмәт аңа. Без бик күп мәгълүмат туплап, очрашуга ашыктык. Очрашуларның сәбәбе бик мөһим. Biz bütünübüzde yakın tirede yaşayız. Ben aytım alyans bulup bu online'da gına bulmasın, offline'da da mında uçrashuvlar bulsun deb, şulay aytib mında alyans tüzü fikri başımızga keldi. Çet ellerde bizim milletdaşlarыбыз bexisab yaşay. Hozir biz Dubay qalasında. Mında birinchi topqir Garəp illəri tatarlары alyansı buldurulaşaq. Bugungi kunda 17 ilden delegatlarımız katnaşa. Şuşu illerine alarının bir ülüşü biri de әлігі залда, bir ülüşü Zoom VKS arqılı ana sizдің qarşınızda. Hem Garəp illəri tatarları birleşmesi, alyansın uyuşturu kengəşməsin aşıb jiberəm, hem barığızınızga da oңышлы iş günləri tileyim. Bugünkü gündə mində məlumat var. 5000 tatar yaşay Dubaydagına. Киңәшмә ачылуга Әлфия Бәдретдинова мондагы мөритүче татарларның эш гамәлләре хакында җиткерде. Кайдадыр 20 кеше, кайдадыр 30 кеше, кайдадыр 50 кеше, шундый күмәкләп чаралар үткәрәбез. Бер арада без милләттәшләребез белән аралашып, аларның яшәеше, эш гамәле белән таныштык. Иң куандырганы монда аралашу татар телендә барды. Үзем мин Азнакайдан 22 елда без монда күчеп килдек. Һәм мин монда тәрҗемәче булып эшлим, һәм гарәп телен укытам. Чит илдә яшәү үзеңнең милләтең белән аралашырга теләк күбрәк туа башлый. Шуңа күрә без менә аралашабыз. Рамаданда да аралаштык. Аңа кадәр төрле чаралар үткәрәләр, һәм инде шул чараларда да күрешеп аралашабыз. Бер-беребезне беләбез. Инде бүгенге вакыйгага килгәндә, ул Гарәп илләре татарлары берләшмәсе. Яхшы идея дип уйлыйм, альянс кору буенча хәзер инде төрле дәрәҗәгә җитеп, зур дәрәҗәгә җитеп, хәзер инде үзебездә монда җыелышып, шулай утырып, шундый чара оештырабыз дип әйтәм. Аның кирәклеге минемчә беренче тапкыр әгәр татар телен чит илләрдә алып барырга кешеләр онытмасын өчен, икенче яктан гомумән политик яктан да очрашлар гомумән
Хаман үтеп бара, бик кызыклы, яхшы и үзегез әйткәнчә татарча сөйләшәбез. Берләшмәнең рәисе итеп бер тавыштан Дубайда яшәүче Әлфия Рәмзил кызы Бәдретдинова сайланды. Менә әлеге таныклыкны 80-нче номер белән Әлфия Рәмзил кызы Бәдретдиновага тапшырырга итегез. Бөтен дөнья татар конгрессының рәсми вәкиленә Галиуллин Камил Ильяс улы тәкъдим ителә. Барыгызга да бик зур рәхмәт. Эшләребез уңыш була дип өметләнеп калам. Чын күңелдән котлыйбыз. 2023 елның 29 апрель көне тарихи вакыйга һәм ул үзенең тарихта тирән изен калдырачак. Чөнки нәкъ кирәкле булган вакытта без Бөтен татар конгрессы аларны туплый алдык, берләштердек. Дәвам итәрбез. Ләйсән Садретдинова, Татарлар, Дубай. Оны татар фәненең тулы бер чырын гәүләндерүче татар энциклопедиясының атасы диләр. Сүзебез Гомәр Сабирҗанов турында. Ул Татарстан Республикасы Фәннәр академиясының татар энциклопедиясе институтын оештыручыларның берсе. Узак еллар аны җитәкли. Бу көннәрдә галим 90 яшьлек гомер бәйрәмен билгеләп үтә. Шунысы куанычлы. Ул һаман да сафта татар фәне дип янып, көйеп яши. Күптән түгел өр-яңа китабы табадан төште. Шәхесләр сәхифәсендә тарихчы, культуролог, фән һәм техник өлкәсендә Татарстан Республикасының дәүләт премиясе лауреаты Гомәр Сабирҗанов. Җәмгыятьтә шундый алтын бәһасенә тиң кешеләр була. Алар милләт, халык өчен зур эш гамәлләр башкара. Моңа өстәп үз үрнәгендә башкаларга да юл күрсәтә. Гомәр Салих улы Сабирҗанов нәкъ менә шундыйлардан. Гомәр Салихович бик зур эш башкарган кеше безнең республика өчен, безнең Татарстан Фәннәр академиясе өчен. Ул оештыручы, җитәкләп алып баручы энциклопедия институтын һәм Татарстанның 6 томлык энциклопедиясын язучы кеше. Бөтен өлкәләр, бөтен Россия, башка илләрдә дә безнең энциклопедия иң яхшы энциклопедияларның берсе дип атала. Гомәр Сабирҗанов 1933 елның 20 апрелендә Самар өлкәсенең Кошки районы Яңа Фәйзулла авылында туган. 9 бала арасында иң өлкәне. Иң кечкенәсенә 5 яшь булганда әтиләре үлеп китә. Миңа казалось, абый минем әтием кебек. Ул мине кечкенә дип йөртә иде, исмемне әйтмәйде. Аралар ерак булды бит инде. Нинди генә проблемаларыбыз булса да, хатлар йөреп торды. Ул инде безгә менә ерактан торып күбесенчә шундый ниндидер бер направление бирде, инде тормышка юл бирде. Гомәр Сабирҗанов Ульяновский педагогика институтында белем алган. Анда да үзен күрсәтә. Уку йортының комсомол секретаре итеп сайлана. Ә инде институтны тәмамлагач, башкаларга үрнәк булам дип, эшкә иң ерак җиргә Тува автономияле өлкәсе Кызыл шәһәренә юл ала. Әлеге Советлар Союзына кергән Тува, анда культура үстерергә кирәк иде. Гомәр Сабирҗанов Тувада укытучыдан алып өлкә җитәкчелегенә кадәр җитә. Башта мәгариф системасында, соңрак партия эшендә хезмәт куя. Күпкә ирешелгән, тик күңеле тыныч булмый. Академия общественной политики партии укыдым мен. Шунда укыганда таныштым Мансур Хасанович белән. Хасанов председатель урынбасары, современный председатель урынбасары. Вот анарга әйтәм, сагынам республика, Казанны сагынам, халкымны сагынам. Алар табиғи белән киңәшкәннәр дә ЦК аркылы сырап мине монда эшкә чакырдылар. 1971 елда Гомәр Сабирҗанов Казанга кайта. ТССР Министрлар Советы эшләр идарәсенең социаль-мәдәни оешмалар бүлеге мөдире булып хезмәт итә. Аннан Казан мәдәният һәм сәнгать институтында тарих һәм мәдәният теориясе кафедрасын оештыра. Татар энциклопедиясын булдыру аның тормыш юлында иң югары нокталарның берсе. Институт культуры кафедра мөдире булып эшләгәндә укыдым курс лекций «Социальное развитие культуры народов Среднего Поволжья». Курс лекций. И тыйыла иде. Марилар турында да, чуашлар турында, үзебезнең турында да әллә ни әдәбият юк. Шуның өчен мин 89 елның мартында обкомга хат яздым. Әйдәгез әле инициатива белән чыгыгыз әле. Энциклопедия народов Среднего Поволжья ясык дип.
Бу елларга кадәр дә партияның үзәк комитетыннан күп мәртәбә сорап та рөхсәт ала алмыйча интеккәннәр. Ә бер киңәшмәдә өмет чаткысы уяна. Зәки Фирфати Зәкиев чыгыш ясады. Менә без күп нәрсә эшлибез. Тарих буенча, әдәбият буенча. Безнең энциклопедия юк. Энциклопедия ясарга Академия наук СССР рөхсәт бирми. Гомер Исмәгыйль, шул мәсьәләне күтәрергә. Сыклата, нәрсә мәсьәлә күтәреп бирә? Ясагыз. Елына 1 миллион үзебез дә табабыз. Шулай итеп, тигән кылыш белән кискән кебек. Бөтенлек булган проблемалар киселде. Юл ачылды. Ул көннәрне искә алганда әле дә күңеле тула аның. Бу бик көтелгән һәм сөенечле хәбәр була. Татар энциклопедиясын булдыру өчен бөтен галимнәр күтәрелә, хәтта башка төбәкләрдәге, чит илләрдәге татар галимнәре кушыла. Энциклопедияның туында, вот Гомер Исмәгыйль әйтте, мен Шәриф Шәймиев бик зур роль уйнады. 5 постановление аның кулы белән язылган энциклопедия турында. Безгә баштан биргәннәр иде 12 кеше. 12 кеше белән энциклопедия ясап булмый. Ну, Birinci başlaganda аңламаганнар әле, аның нинди зур хезмәт икәнен. Без Гомер белән эшләү дәвамында ул кичкенә генә бер бүлектән институт оештырды дип әйтергә була. 106 кешедән торган зур институт. Институт ул бит теге төрле өлкәдәге галимнәрдән тора. Бердә инде гуманитар фәннәр генә түгел, инде техник фәннәр, авыл хуҗалыгы, аннары инде производство белән бәйле. Шуңа күрә ул чыннан да аларны туплап бик авыр эш. Күз алдына китерү дә авыр, әмма ләкин Гомер эшли торган фикердәшләр туплый алды. Аның белән эшләүчеләр Гомер аганың бик зирәк җитәкче булганын искә ала. Ә татар энциклопедиясын төзегәндә бәхәсле мәсьәләләр шактый булган. 6 томлык әлеге хезмәт халкыбызның бөтен тарихын туплаган. Һәм шушындай кешене безнең энциклопедияга тапканнар. Аның тырышлыгы аркасында безнең тиз арада үз анда китерегез 6 томлык ул 2 телдә шушындай басылып чыкты, шушындай энциклопедия. Гомер Сариф безнең барыбызның да остазы энциклопедияны белүче, язучы, тәмин белүче, аның өчен тырышып янып йөрүче, эшләүче профессионал безнең остазыбыз дип әйтәләр. Безнең татар энциклопедиясының барлыкка килүен, аның юлын искә төшерсәм, һәр вакытта да менә Гомер Салиховичның шәхесе, аның портреты алдыма баса. Максат куйгач, шул максатына ирешүче кеше. Менә шундый кешеләр безне алга баралар. Безгә һәр вакытта да үрнәк булып торалар. Күптән түгел Гомер Сабирҗанов өр-яңа китап бастырып чыгарган әлеге монографиядә татар энциклопедиясының оешу тарихын, аны булдыруда үз өлешен керткән кешеләр турында яза ул. Гомер Сабирҗановка Татарстан Республикасы Фәннәр академиясының иң югары бүләге алтын медаль тапшырдылар. Ул фән өлкәсендәге казанышлар өчен бирелә. Без сезгә сәламәтлек, иҗат уңышлары телибез. Хәзер менә вакыт җитте. Шул энциклопедияның икенче чыгарылышының башлысы иде. Тутырылган, төзәтелгән. Ул инде мәңгелек булыр иде. Мин былай да саныйм. Без үзебезнең мәдәниятебезнең, тарихыбызны өйрәнүгә бик нык фундамент ясап калдырдык. Шуның өчен бик шат. Үз гомерендә милләткә файдалы эшләр башкарылган һәм иң мөһиме ул бүген дә сафта. Киңәшләре, тәҗрибәсе кадерле. Илгира Хөснетдинова, Татарлар, Казан. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә Әгерҗе районы Тирсе авылы мәктәбендә Көмеш каләм район фестивале узды. Bütün көмеш каләмдә чыккан кешеләр, язучылар, шагыйрь дә булмый. Ләкин аларның күңелендә иң беренче үзләренең туган телләренә булган хис саклана. Бер генә милли чарадан да читтә калмыйлар. Пенза Аккалфак оешмасы тарихы турында Рамис Сафин. Безнең кызлар бөтен Пенза өлкәсенең районнарында, мәктәпләрендә шул кисәкләрне тегәләр. Без аннан бергә аны май айында бергә кушып единый общий одеяло ясыйбыз, Алла бирсә. Татарстан Республикасы Әгерҗе районы Тирсе авылы мәктәбендә 20-нче тапкыр Көмеш каләм район фестивале узды. Быел ул Россиядә укытучылар һәм остазлар, Татарстанда милли мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләр елына багышланган иде. Фестивальнең темасы «Укытучылар милләт сагында» дип аталды. Әгерҗе районының 12 мәктәбеннән җыелган 60-ка якын иҗат сөюче бала 5 секциядә каләм тибрәтте, тел осталыгын күрсәтте. Тулырак җирле хәбәрчеләребез.
Яшлек, иҗат һәм сәләт бәйрәме. Көмеш каләм Тирсә авылы мәктәбенә районның 60-ка якын иң яшь хәбәрчеләрен, талантлы укучыларын җыйды. Быел 20нче тапкыр үтүче конкурсның дәрәҗәсе һәрвакыт югары була. Аңа нигез салучы ветеран укытучы Гәүһәрия Шаймарданова чараның иң зур көтеп алынган кунагы. Хәзер сөенәм, беренчедән көмеш каләм бетми. Минем инде хәзер монда ролем, катнашым юк. Көмеш каләмнең бетмәве, менә укучыларның килеп үзләренең сәләтләрен күрүләре мине бик нык сөендерә. Иҗатка һәм телгә мәхәббәтне әлбәттә укытучылар тәрбияли. Фәридә Хафизова ел сайын көмеш каләмгә дистәләгән укучысын алып килә. Алар тәҗрибә, белем туплыйлар ди. Мин үзем иҗат итәргә яратам. Шуңа күрә үземнең шушы профессиональ эшчәнлегемдә балаларның да иҗади шәхесләр булып үсүләрен телимен. Кайда гына инде иҗади конкурс күрсәм дә, шунда балаларны катнаштырырга тырышам. Нәкъ менә укытучылар тырышлыгы белән көмеш каләм берничә дистә журналистлар, татар теле белгечләре тәрбияләгән. Күбесе ел сайын конкурска кайтырга тырыша. Яңа авыл кызы хәзер Казанда журналист булып эшләүче Рәмзилә Гафиятуллина өчен бу дулкынландыргыч мизгелләр. Әгәр дә шушы көмеш каләм фестивале булмаган булса, миңа калса, мин бәлки журналистика юлыннан китмәгән дә булыр идем. Кайчандыр ерак 1997 елда мин беренче тапкыр шушы фестивальдә катнаштым. Бик рәхмәтле шушы фестивальгә, бик рәхмәтле үзебезнең остазларыбызга. Мең рәхмәт мине татар теле әдәбият, үземнең татар теле әдәбият укытучысы Розалия Каримовага зур рәхмәтләрне җиткерәсем килә. Менә шушындый фестивальләр булса, журналистиканың киләчәге бар. Тантаналы өлештән соң балалар секцияләрдә эшләргә таралды. Һәр елдагыча яшь хәбәрче, яшь шагыйрь, нәфис сүз остасы, яшь хикәяче номинацияләрендә катнаштылар. Быелның яңалыгы яшь блогер номинациясе иде. Балалар саны аз булса да, аларның социаль челтәрләрдә эшләү тәҗрибәсе бар. Мәсәлән, Әгерҗедән Камил Шабаев, Аяз Камалов дуэт белән җырлыйлар. Бу турыда интернет челтәрендә үз блогларында сөйләп баралар. Без Камил белән бик җырларга яратабыз. Безне беренче ай элек тоташтырдылар, дуэт җырлата башладылар инде дип әйтик. Һәм инде безнең әйбәт булай, әйбәт булды инде ул. И безгә әйттеләр, тырышыгыз малайлар, әйдәгез, сезнең бөтен әсәс килеп чыгар. Иң күп балалар катнашкан бүлек яшь хәбәрче номинациясе иде. 11 яшьлек Ислам Фарахов өчен бу шундый зур масштабта узган беренче конкурс. Минем аңлашыда хикәяләр, хәбәрләр язган бар, ләкин мондай конкурста беренче тапкыр катнашам. Мин бигрәк тә укытучы темасына, әти-әни темасына, гаилә темасына язарга яратам. Кечкенәләр генә түгел, көмеш каләмдә инде беренче елын гына каләм чарламаган укучылар да дулкынлануын яшермиләр. Конкурска ел дәвамында әзерлек кирәк диялар. Иң күп итеп китаплар укыйм. Әдәби марафон конкурсы бар. Ул татар телен үстерүгә эшләнгән. Аның Раил Гатауллин, аның җитәкчесе, алып баручысы. Мин шунда китаплар укып, 21 көн буенда кыска үзекләр куеп барам ВК. Минем өчен көмеш каләм ул шундый конкурс, кайда син үзеңнең мөмкинлекләрне күрсәтә аласың. Сиңа жюрилар әйтәләр, синең кайбер минусларыңны, кайбер плюсларыңны, сине яңага өйрәтәләр. 4 секциядә язу осталыгын, тел байлыгын күрсәттеләр. Аклар залында укучылар нәфис сүз буенча көч сынаштылар. Башка еллардан аермалы буларак, быел балалар проза әсәрләре сөйләде. Бәлки җәлләп кертерләр. Юк. Яватылар. Нишләргә соң? Нишләргә? Әлбәттә, иң авыры жюри өстенә йөкләнде. Балаларның иҗатына бәя бирү җаваплы бурыч. Татар телендә сөйләшсәң, татар телен киң куллансаң гына, татар телендә фикерләп була. Монда бала килгән икән, көмеш каләм бәйгесенә, каләм тотып. Ул инде татар теле өчен көрәшә дигән сүз. Бу балалар батыр балалар. Җиңүчеләрне һәр номинация буенча яшьләренә карап билгеләделәр. Аларга дипломнар, истәлекле бүләкләр тапшырдылар. Көмеш каләм балаларга илһам, дәрт, туган телгә, иҗатка мәхәббәт өстәде. Җәй аенда иң сәләтле балалар республика күләм алтын каләм конкурсына барырга әзерләнәләр. Әгерҗе районыннан Нәзир Ныңманов, Эльвира Вахитова, татарлар. Казанда татар хатын-кызлары форумында Бөтен дөнья татар конгрессының милли шура рәисе Васил Шәйхрәзиев илебездә генә түгел, чит илләрдә дә татар хатын-кызлар хәрәкәте елдан-ел активлаша. Яңа оешмалар барлыкка килә дип белдергән.
Россия төбәкләрендә иң беренче ак калфак оешмалары Уфада, Оренбургта, Ижауда, Ульяновскида теркәлгән. 2015 елда Пенза өлкәсенең берничә зыялы хатын-кызы җыелышып киңәшә дә урындагы мөхтәрият каршында үз җәмгыятен булдыра. Бүген инде Пенза ак калфагы өлкәдә узатырган бер генә милли чарадан да читтә калмый. Аның оешу тарихы һәм эшчәнлеге турында хәбәрчебез Рамис Сафин сөйләр. Пенза өлкәсендә татарлар ерак гасырлардан бирле гомер итә. Төбәктә 52 татар авылы бар. Россиянең иң зур татар авылы Урта Әләзән дә нәкъ менә Пенза өлкәсендә. Монда гомер итүче милләттәшләребезнең иҗтимагый активлыгы да бик зур. Барлык татарларны берләштерүче автономия оешканга да 20 елга якын вакыт узган. Менә шул чорларда автономиянең ул чактагы рәисе Бакиров Акжигытов ак калфак җәмгыятен оештыру турында карар кыла. Рәислеккә эшмәкәр Эльмира Васильеваны тәкъдим итә. Шулай итеп, мин уйланып, тегешем чыгармыдыр, юкмыдыр, нәрсә эшләргә кирәк ул ак калфакта дип, мин Казанга киттем. Кадрия Раисовна белән очрашып, ул миңа инде аңлатып, бөтен альбомнарны күрсәтеп, анда халыкның отчетларын, эшләрен, кем ниләр белән инде эшли. Шуңа күрә шулай инде эшне җибәрдек. Таләпчән җитәкче, оста оештыручы һәм иң мөһиме, кеше белән тиз уртак тел таба алучы Эльмира дуслары белән киңәшә дә эшкә тотына. 5-6 хатын гына иде безнең оешмада. Әле 5 ел эчендә 10 районында һәрберсендә инде филиаллар ачтык, һәрберсендә инде ак калфакның җитәкчеләре инде бар. Ак калфаклылар шәһәрдә генә түгел, авыл районнарда да автономия уздыра торган барлык чараларда катнашалар. Тора-бара үз тирәләренә милләт өчен янып көеп йөрүче татар рухлы ханымнарны җыя башлыйлар. Алар һәр бер минем эшемне мине һәр вакыт поддержать итәләр, без бергә эшлибез, Аллага шөкер. Әлбәттә, инде Пенза кызлары кешегә генә ияреп йөри торган түгел. Үзләре дә мөстәкыйль рәвештә балалар өчен дә, өлкәннәр өчен дә берсеннән-берсе кызыклы һәм файдалы чаралар оештыра башлыйлар. Балалар белән дә ачтык әле Каменкада татар телен укытабыз балаларга. Конкурсларда төрле уздырабыз. Татар кышыгы, татар малай бәйгесе, Әбикай Матуркайнда, Күркәм гаиләдә төрле чараларда уздырабыз. Халык белән дә очрашабыз. Бөтен районнар белән дә эшлибез. Аллага шөкер. Әле күпләрнең хәтерендәдер, узган гасыр уртасында авылларда менә шундый төрле кисәкләрдән җыелган юрганнар һәр йортта да бар иде. Пенза ягында алар яңадан кулланышка кирип бара. Әдәби телдә мондый юрганнарны корама юрган диләр. Бу да ак калфакның бер уңышы. Безнең кызлар бөтен Пенза өлкәсенең районнарында, мәктәпләрендә шул кисәкләрне тегәләр. Без аннан бергә аны май айында бергә кушып единый общий одеяло ясыйбыз, Алла бирсә. Билгеле эш дәверендә төрле чаклар булды. Кайчак ташлап китәсе килгән чакларда бар иде дип искә ала Эльмира. Ак калфакны алып баруы миңа ничектер ул йөрәгемә якын, мин аны чын күңелдән эшлимен. Ул мин яратып эшлимен. Бөтен тырышлыгымны, бөтен җанымны биреп мин ул эшне эшлимен. Аллага шөкер. Башлаган эшнең матур нәтиҗәсен күрү һәм уздырган чараларның халык тарафыннан хуплавын тыю күңелне яңа эшләргә этәрә, эзләнергә өйрәтә. Пенза өлкәсеннән Рамис Сафин, татарлар. Тапшыруыбызны Разил Вәлиев шигырь юллары белән төгәллибез. Туган телдә тарих хәтере бар, ул мәңгегә җанга уелган. Туган телгә иң кадерле һәйкәл безнең күңелләрдә куелган. Ана телебезне кадерләп, саклап яшик. Сау булыгыз.